Исәмесез дүшәмбе 25 декабрь яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфулина таныштырам. Бүген безнең программада. Кемгә матурлык, кемгә зур мәшәкать. 4 сәгать килдек. 2 сәгать орны, 2 сәгать ярым орны. Юл әшәке бик. Көне төне яуган кар нинди кыенлыклар китереп чыгарды. Рүзәл Шарипов күреп кайтты. Бүген Казанда ел буе сагынып көткән республика чыршысы үтте. Сезне шын күңелдән республика чыршы бәйрәмендә сәламлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Бүгенге бәйрәмнең темасы һәм нинди кыенлыклар белән очрашырга туры килүен Чулпан Касыймова җиткерер. Яңа ел алдыннан Казан Кремлендә ил һәм республика үсеше өчен фидакар хезмәт итүчеләрне бүләкләделәр. Бу бүләк минем генә бүләк түгел. Бу бүләктә һәрбер коллегамның өлеше бар, хезмәте бар. Тантанадан Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Татарстанның халык артисты Искәндәр Биктахировны соңгы юлга озаттылар. Аның җырлары халкыбызның күңелендә бик күп еллар сакланыр. Хушлашу мәрәсименнән Инзилә Хөсәенова. Татарстанда елның соңгы атнасы карлы булачак. Инде узган төнле үк айлык норманың 40% күләмендә кар яуган. Ул көне буе туктамады һәм дүшәмбе халыкка шактый мәшәкать тудырды. Чөнки бу көнгә бәйрәм алды вакыйгалары планлаштырылган иде. Гомумән декабрьдә халыкның активлыгы былай да бермә-бер арта. Иртән казанлылар 9 баллык транспорт бөкүләрендә утырды. Парковка, машина һәм җәяүлеләр юлында хәрәкәтне кар боткасы тоткарлый. Казан аэропортында 4 рейсны вакытында җибәрә алмыйлар. Мондый көчле карны безгә көньяктан циклон алып килгән. Җәй көне һава массалары аннан килсә көчле яңгырлар ява, кышын кар. Без аның йогынтысында кайчанга кадәр булачакбыз. Бүгенге вазгыятьне Рүзәл Шарипов күзәтте. Төн эчендә шуны күпме кар яуганмы чистартырга кирәк. Дүшәмбе иртәсе атнаның беренче көне Татарстанлыларны көчле кар бураны белән сынадым. Явым-төшемнәр шул кадәр көчле булды ки, тәрәзәдән күрше йорт күренми, парковкада машинаңны таба торган түгел, табып чистартып юлга чыксаң 9 баллык транспорт бөкесенә эләгәсең. Бу быелгы декабрьнең рекорды. Юлда кар күп булганлыктан тизлек 2 тапкырга кими. 4 сәгать килдек. 2 сәгать орны, 2 сәгать ярым орны. Юл әшәке бик. Дорожный служба круглосуточно эшләргә тиеш. Таких темаль зимой. Йөрергә катлаулырак и озаграк дип әйтим, шунда ашыккан кешегә инде тизрәк чабырга кирәк. Әбиләргә вообще очень тяжело ходить. Төнлә Әлмәт-Казан трассасында юлдан машина төшеп киткән. Көндез Казанның университет урамындагы калкулыкка менәрлек түгел идем. Юл кырыенда 2 рәт машина тизеп куйганнар. Нәтиҗәдә хәрәкәт тә туктаган. Не почищены. Юллар чистартылмаган, шуңа машинаны уйната, игътибарлырак булырга кирәк. Бүтән кеше дә мондый һава шартларында машина йөртә белми бит. Юлларда вазгыять төштән соң да үзгәрмәде, чөнки кар явып тора, буран көчәя, һәм инде шуңа күрә кар көртләрен йөреп йөргә туры килә. Машиналар да әле дә кардам, урыны белән аларның калынлыгы 15-20 сантиметрга кадәр җитә. Кайберләре машина чистартканда видео яздырырга ашыга, икенчеләре интернетта игълан урнаштырып ярдәм кулы сузам. Бер машинаны чистарткан өчен 1000 сум сорыйлар. Кичтән үк Казанның юл хуҗалыгы хезмәткәрләре көчәйтелгән режимга күчтем. Алар хәзер тәүлек әйләнәсе эшли. Көн эчендә шәһәр урамнарыннан 2500 тоннадан артык кар түгәләр. Юлга тонна ярым реагент сибелә. По улицам это зона ответственности администрации районов и комитета внешнего благоустройства. Шәһәр урамнарында кар көрәү өчен район хакимияте һәм тышкы төзекләндерү комитеты җаваплы. Ишек алларында моны идарәче оешма, торак коммуналь хуҗалык оешмалары башкарырга тиеш, кар күп. Норматив буенча кар туктаганнан соң аны 6 сәгатьтә чистартып бетергә кирәк. Әмма шәһәрне кар каплаганын көтеп тормыйбыз, алдан чистартып барабыз. Һава торышы тотрыксыз булу сәбәпле Казан аэропортында Иркутск, Дубай, Истанбул, Шәрҗәгә рейслар берничә сәгатькә тоткарланган. Һава аланы бер очкычны кабул итә алмый. С пассажирами задержанных рейсов Тоткарланган рейс пассажирларына федераль авиация таләпләре буенча хезмәт күрсәтелә. Аларга эчемлек, ашамлык, кунакханәдә бүлмә тәкъдим итәбез. Аэропортка юлдагы вазгыятны бәяләп, вакытыннан алда килүләрен сорыйбыз. Учитывая дорожную обстановку. Көчле кар һәм буранны республикага көньяктан циклон алып килгән. Бүген төнлә 17 мм кар яуган. Иң күбе Чистай белән Арчадам. Аларга бүген айлык норманың 40
50% көрергә туры килгән. Төнгә кадәр тагын шуның кадәр кар явырга мөмкин ди синоптиклар. Сохраняется, в общем-то, аномально теплая. Иртәгә циклон акрынлап төньякка таба китәчәк һәм без аның арткы өлешендә калабыз. Кар төнлә һәм иртәгә дә явырга мөмкин, әмма ул бүгенге кебек көчле булмас дип фаразлыйбыз. Белгечләр җайлап йөрергә киңәш итәм, чөнки кар астында урыны белән боз ялтырап ятам. Машина юлларында бөке булганлыктан шумарып беткән, җил көчәеп, урыны белән күз күреме начарлануы ихтимал. Гүзәл Шарипов, Алия Сабирова, Игорь Романов, Лейсан Саитова, Яңа Гасыр каналы. Бүген буран булу сәбәпле Зенит Казан волейбол командасы отырган самолетны да пилотлар икенче тапкырдан гына җиргә утырта алды. Егетләребезнең Мәскәүдән кайтышы була. Кичә алар үз тарихында 12нче тапкыр Россия кубогын отты. Мәскәүнең Динамосыннан 3-1 исәбе белән өстен чыктылар. Бүген аэропортта 14 спортчыны һәм тренерларны безнең хәбәрчеләребез каршы алды. Беренчеләр булып Илья Федоров, Алексей Кононов, Дмитрий Волков чыкты. Кулына кубок тоткан Зенит Казан волейбол командасы капитаны Артем Вольвич исә шунда ук хис кичерешләре белән уртаклашты. Игра складывалась сложной, была тяжелая, видно. Уен бик авыр иде, хис кичерешләр әйтеп бетергесез. Көчле көндәшкә каршы уйнап, җиңү яулау икеләтә бәхет. 29 числа мы играем в Оренбурге. Бүгеннән үк без алдагы ярышларга әзерләнә башлыйбыз. 4 көннән 29 декабрьдә Оренбург шәһәрендә Суперлига чемпионатында Нефтяник белән уйныйбыз. Бу сезонны андагы җиңү белән тәмамларга ниятлибез. Бүгенге һава торышы республика чыршысының бәйрәм программасына да үзгәреш кертте. Буран чыгу сәбәпле 15ләп районнан балалар юлда тоткарланган. Шуны белеп алгач Рөстәм Миннеханов барлык малайлар һәм кызлар да җыелып бетмичә тамашаны башламаска кушкан. Чөнки мондый бәйрәм елга бер генә була. Чыршы бәйрәменә 17 мең бала чакырылган иде. 10 меңнең әтиләре СВОда катнаша. Кеше саны күп булганлыктан бәйрәм 2гә бүлеп оештырылды. Көннең беренче артысында республиканың төрле район шәһәрләреннән килүчеләрне, икенче артысында башкала балаларына тамаша күрсәттеләр. Бүген карлы һава торышы сәбәпле бәйрәмгә Аснакай, Аксубай, Зәй, Алексеевск, Әлки, Түбән Кама һәм Леногорск шәһәрләреннән балалар утырткан автобуслар вакытында килеп җитә алмады. Шуңа күрә аларны көткән арада башкаларга күңел ачу чаралар үткәрелде. Рөстәм Нургалич әйтте, юк төп безнең кунакларыбыз ул балалар, шуңа күрә аларны көтик һәм аларны көтеп, алар белән бергә без башлап җибәрдек. Аллага шөкер, бөтенесе дә килеп җитте. Җырлы биюле тамаша быел дуслык, хыял һәм гаилә кыйммәтләрен саклау турында. Сценарий буенча берничә герой сәяхәткә чыга. Төрле станцияләрдә туктаган вакытта тылсымлы билетлары ярдәмендә хыялларын чынга ашыралар. Балалар тын да алмый сәхнәдә барган вакыйгаларны күзәтте. Рөстәм Миннеханов малай кызларны сәламләп, аларның тырышлыкларын һәм уңышларын билгеләп үтте. Сезнең ярдәмегез белән быел Татарстан илнең иң күп укый торган, шулай ук игелекле эшләр төбәге булып танылды. Эшче һөнәрләр һәм Обилимпикс чемпионатларында медальләр саны буенча 2нче урынны яулады, диде ул. Шуннан бабыз зур уңышларның сире тырыш булуда, хезмәт яратуда, үз-үзеңә ышануда. Бу сыйфатларга гаиләдә нигез салынды. Кадерле дуслар, сез Татарстанның киләчәге, аның якты өмете. Тырышып укыгыз, бердәм һәм дус булыгыз. Бәйрәмдә, с праздником! Чыршы бәйрәменә уку һәм спорт алдынгылары, иҗади яшьләр, физик мөмкинлеге чиклеләр, авыр тормыш хәлендә калучылар чакырылган. 10 меңгә якын бала өлеш һәм мобилизация буенча алынучыларныкы. Россия буенча олимпиадаларда катнашам. 2нче мәртәбә. И шуның өчен мин монда 2нче мәртәбә килдем. Мин олимпиадада татар теле буенча беренче урын алдым. Мин бик матур хисләр алып кайттым, бик күңелле була. Республиканың төп чыршысына 17 мең малай һәм кыз чакырыла. Татнефть арена залыналар бер юлы сыймаганлыктан тамашаны 2гә бүлеп күрсәтәләр. Көннең беренче ярсында республикада яшәүче районнар һәм шәһәрләрдән балалар чакырылса, көннең икенче ярсында Казанда яшәүчеләр җыела. Шулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Махсус хәрби операцияда катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм, республикада кадрлар кытлыгын хәл итү өчен инженерлар әзерләүгә зуррак игътибар бирү, халык һөнәрчелеге осталары өчен мөмкинлекләр булдыру. Бүген Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов республика һәм федераль матбугат чаралары мөхәррирләре һәм журналистлары белән очрашуда шул хакта сөйләде. Елга нәтиҗә ясап, ул төрле илләр белән багланышлар ныгуны аерым әйтте. Киләсе елда тагын да зур эшләр көткәнлеген ассызыклады. Очрашуда безнең журналистлар да катнаша. Рания Абдрахманова күргәннәре һәм ишеткәннәре турында. На самом деле много событий в республике, много визитов. К нам мы ездим, ну и следующий год будет не менее интересен. Берләшкән Гарәп әмирлекләре Венгрия, Казакстан, Таҗикстан, Үзбәкстан, Төркмәнстан, Белоруссия, Кытай, Азербайҗан, Төркия. Быел Татарстан шушы илләр белән элемтәләрен тагын да ныгыткан. Бүген матбугат белән бәйрәм алды очрашуы шушы репортаждан башланды. Рөстәм Миңнеханов моның кадәр вакыйга булуына ышанып та бетерлек түгел ди. Я не верил, что все это было в этом году. Быел республикада М-12 тиз йөрүчле трассасы белән Вознесение трактлары ачылды. Мәскәүнең ВДНХ күргәзмәсендә Татарстанның мөмкинлекләрен күрсәттеләр. Иң зур игътибар бирелә торган юнәлеш махсус хәрби операциядәгеләргә һәм аларның гаиләләренә ярдәм. Аның үзенчәлекләре турында рейскә иң беренче сорауны Казан журналистлары бирде. Поддержки военнослужащих из зоны СВО и их семей у нас в Татарстане, как у нас проводится эта работа и как вы сами ее оцените, насколько достаточны меры, которые сейчас принимаются. Каждый муниципалитет, каждый населенный пункт, каждое предприятие задействовано в той или иной степени на программу поддержки, гуманитарной помощи. Есть у нас подшепные города на новых территориях. Весь оборонно-промышленный комплекс полностью выполняет те задачи, которые ставятся Верховным главнокомандующим. Хәзер илнең технологияләр буенча мөстәкыйльккә ирешүе кирәк. Һәм моның өчен кайбер тармакларда кадрлар кытлыгы мәсьәләсен хәл итәргә кирәк. Бүген Татарстанда инженер кадрларга ихтыяҗ гаять зур. Хезмәттәшебез Рамил Галиуллин шушы мәсьәлә белән кызыксынды. Вы уже много лет ставите такую важную задачу — подготовку инженерных кадров. Наблюдается тотальный дефицит рабочих рук. Есть и отток трудовых мигрантов. Вот в связи с этим вопрос, как в республике собираются решать проблему кадрового голода и на какие отрасли вот этот отток трудовых иностранцев повлиял сильнее всего? Мы должны создать некую вот такую среду, чтобы туда пошли конкурсы инженер года, там, инженерный лицей, создание вот ресурсных центров, где вот такие инженерные специальности. Но мы республика не туристическая, у нас хотя вот там много туристов достаточно к нам приезжает. Мы республика промышленная, нефтяная промышленность, нефтепереработка, нефтехимия, авиастроение, автомобилестроение, судостроение, приборостроение. Вот все это требует огромное количество инженерных кадров. Но нам важно еще те предприятия, которые находятся, Альметис — это столица нефтяников, Нижегород — столица нефтехимиков, КАМАЗ — это столица автомобилестроителей, чтобы больше были ближе к этим производствам. Бүгенге утырышның үзенчәлеге шунда Татарстанның төрле районнарыннан онлайн элемтәгә чыктылар. Әйтик, Арча һөнәрчеләрен милли кәсепчеләрнең киләчәге борчый. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында бу аеруча әһәмиятле мәсьәлә диләр. Быел рәис Казанның Үзәк универмаг кибетен халык һөнәрчеләре үзәге итәргә дигән карар кылды. Анда һөнәргә өйрәнеп, кулдан ясалганны сатып булачак. Күннән төрле эшләнмәләр, данлыклы акча шикетләре эшләүгә башладым. Элегелектән безнең Татарстанның төбәкләре төрле һөнәр осталары белән билгеле. Сер түгел, бу һөнәр осталарының саны көннән-көн кими бара. Рөстәм Нургалиевич булган элеккеге һөнәрләрне яшь буынга тапшырып, милләтебез мирасының данын арттырып, аны киләчәк буыннарга күрсәтәсе һәм бөтен дөньяга күрсәтәсе һәм танытасы иде. Шигелгән мендәрләрегез, анда тапчыкалар, чүәкләр, ул бик яхшы, кая барсаң да Татарстан турында бүләк итеп, бүләкләргә бик яхшы иде һәм уңай иде. Бүгенге көндә республика алдыннан шушындый һөнәрле эшләр
Әлбәттә, безнең милли һөнәрләр, аларны ничектер саклап калырга кирәк. Милли генә түгел, бүтәннәрләр, кул белән эшли торган, ул бүгенге көндә теге турист ягыннан да һәммәбездән индер кул белән эшләнгән эшне күрәсебез килә. Кул осталарына без шартлар тудырырга әзер. Һәм анда урыннар булачак безнең уку йортларында, менә ул һөнәрләрне итәргә. Әлбәттә, без күп кенә йөрибез, менә Азәрбайҗанга барабыз, Үзбәкстанда. Анда 5-6 буындагы һөнәр тапшырыла яшьләргә. Менә сез бик дөрес әйттегез. Бу һөнәрләрне без яшьләргә тапшырып, яшьләр киләчәктә дә бу һөнәрләрне аббарга тиеш. Казан саммит халыкара форумының киләчәге ислам илләре хезмәттәшлеге оешмасы планнары турында да сөйләштеләр. Онлайн элемтәше Татарстан рәисе белән Обилимпикс чемпионнары теләкләр чыршысына үз хыялларын язып элеп, алар тормышка ашкан балалар да аралаша алды. Спасибо. Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов махсус хәрби операциядә катнашучы Татарстан егете, яңа Россия герое булган Айнур Сафи белән очрашты. Республика рәисе аны лаеклы бүләге белән котлый, хезмәте алдагы планнары белән кызыксына. Очрашуда Айнурның әти-әнисе, хатыны да бар иде. Якташыбызга алтын йолдызны Россия президенты Владимир Путин тапшырган. Бәйрәм алдыннан Казан Кремлендә традициягә әйләнгән тантана. Бүген Рөстәм Миннеханов республика үсеше өчен фидакарь хезмәт итүчеләргә Россия һәм Татарстанның дәүләт бүләкләрен тапшырды. Аларга лаек булган 53 кеше яшәешебезнең барлык тармакларында, икътисад, сәнәгать, авыл хуҗалыгы, мәгариф, мәдәният өлкәләрендә тырышып эшли. Бүген чакырылучылар арасында Россиянең мактау билгесе, дуслык орденына лаек булучылар, шулай ук республика алдында казанышлары өчен ордены белән бүләкләнүчеләр бар иде. Машина төзүче, нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәре, табиб, химик, укытучы, сәнгать эшлеклесе, журналист, ат казанган исемнәр алды. Кремльнең туп сараеннан Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Яңа ел алдыннан Казан Кремле бәйрәм төсен алган. Монда һәр бина бизәлгән. Кичен утлар кабынгач, алар тагында якты булып җиңелди. Менә шушындый мөхиттә бүген Казан Кремленең туп сараенда ил һәм республика үсеше өчен фидакарь хезмәт итүчеләрне хөрмәтләделәр. Тантана залында оркестр моңлы көйләрен уйный, чыршы бизәлгән бүләкләр хуҗаларын көтә. Аларны тапшыру өчен залга Рөстәм Миннеханов үтә. Аны алкышлап каршылыйлар. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миннеханов. Кадерле достар, сезне Казан Кремлендә сәламлыйм һәм якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән чын күңелдән котлыйм. Һәрберегез үз эшенең чын остасы. Сезгә яңа иҗади уңышлар телим. Кул шабыйк. Иң беренче булып Россиянең мактау ордены белән Гамәли оптика институтының фәнне җитештерү берләшмәсе директоры Сергей Козлов бүләкләнде. Россиянең дуслык орденына Ля Примавера оркестрының сәнгать җитәкчесе Рөстәм Абязов лаек булды. Республика алдындагы казанышлары өчен орден медаленә махсус хәрби операциядә катнашучы Татарстан егетләре лаек. Алар бүген залга 5 кеше килгән. Майор Шамил Халиуллин, рядовой Георгий Бикеев, ефрейторлар Сергей Пугачев һәм Артур Галимов, кече лейтенант Александр Макаров. Алар әле дә хәрби бурычларын үти. Хотелось бы сказать спасибо. Безнең хезмәтне югары бәяләгән өчен зур рәхмәт белдерәм. Бу безнең командирларның һәм Татарстан егетләренең уртак бүләге. Республика халкына, хөкүмәткә, рәисебезгә ярдәм итеп торган өчен рәхмәт. Правительству и лично рәису нашей республики за вашу поддержку. Ватан алдындагы казанышлары өчен 2нче дәрәҗәдәге орден медален Рөстәм Миннеханов Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыевка тапшырды. Бу бүләккә шулай ук Зенит волейбол клубы президенты Рәфкать Кантюков лаек булды. Быел команда ил күләмендә 12нче тапкыр Россия кубогын алды. 23 ел кыен булса да для хөкүмәт өчен бөтенебезнең шул вакытта бына безнең клуб волейбольный клуб зур уңышларга иреште. Biz bugün günde bizde Süper Kubok'ta, Kubok Россияда biz еще действующие чемпионы России.
Галиаскар Камал театры артисты Олег Фазылжановқа Татарстанның холык артисты исеме бирелде. Язучылар берлеге ягъзасы Тәлгат Галиуллин Татарстанның холык язучысы булды. Ул Татарстан рәисенә иҗат әһелләренә мөнәсәбәте өчен рәхмәт әйтә. Һәм бигрәк тә соңгы вакытта Путинның сүзләре, Рустам Миниханов хорошо работает дигән сүзләрне без бөтенесен үзебезгә кабул иттек. Biz de yaxşı эшләп киткән шикелле булдык, һәм безгә дә шундый сүзләр әйтелгән шикелле булды. Шуннан да бер җәмәгать менә теге башлыгы нинди булса, башка ягъзаларында шундый була. Россиянең ат казанган табибы исеменә онкология диспансеры баш табибы урынбасары Илсур Шәймәрданов лаек булды. Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе исеме Флора Абдуллинага бирелде. Минем улуг хезмәтемне күрүчеләргә мин бик рәхмәтлемен. Безнең канал эчендә бүген сөенечле көн. Татарстан матбугаты һәм масса күләм мәгълүмат чараларының ат казанган хезмәткәре исеменә хезмәттәшебез ТНВның яңалыклар редакциясе продюсеры Радик Фәрхуллин лаек булды. Ул телевизион журналистикада 25 елдан артык эшли. Күпләр аның рус телендә хәбәрләр тапшыруын алып баруын да хәтерли. Хәзер исә көн саен туплап эфирга бирелә торган яңалыклар тапшыруына аның продюсер буларак зур хезмәте керә. Бу бүләк минем генә бүләк түгел. Бу бүләкнең һәрбер хезмәттәшнең өлеше бар. Мин аларга бик рәхмәтле, ТНВ каналына мин бик рәхмәтле. Аллаһ Тәгаләгә дә әлбәттә мин рәхмәтле. Менә шундый наградага мин лаеклы, бүләккә лаеклы булган өчен бергәләп эшлик. Дәүләт бүләгенә бүген 53 кеше лаек булды. Бүгенге тантананың истәлеге булып менә шушы күмәк фото калачак. Фирүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Россиядә президент сайлауында катнашу өчен кандидатларны теркәү бара. Үзәк сайлау комиссиясында әйтүләренчә, бүгенгә 29 кеше гариза биргән. Парламент партияләренең барысы да тәкъдим итәсе вәкилләрен билгеләгән. КПРФтан Николай Харитонов, Новые люди партиясыннан Владислав Дованков, ЛДПРдан Леонид Слуцкий. Аңа кадәр Бердәм Россия һәм Гадел Россия Владимир Путинны хуплаган иде. Ул үз-үзен тәкъдим итте һәм хәзер тарафдарлары имза җыя башлады. Моның өчен Татарстанда да Владимир Путинның төбәк штабы ачылды. Бүген анда хоккейчы Данис Зарипов белән Татарстан яшь армиячеләр хәрәкәте җитәкчесе Александр Бородин килделәр. Данис Зарипов сөйләде Владимир Путинның Татарстаннан ышанычлы вәкиле булачак. За эти годы, которые я здесь, Без Владимир Путинны яхшы беләбез. Ул ватаныбызның, илебезнең яклаучысы, әзерлекле барлык мәсьәләләрне дә яхшы белүче, лаеклы кеше. Самое, наверное, главное и важное — это его внимание. Владимир Путинның спортка, спортчыларга игътибары, ярдәме зур. Бу тармакны алга җибәрү өчен бик күп эшләр башкарыла. Киләчәктә дә шулай булыр дип ышанабыз. Владимир Путинга теләктәшлек белдереп, имзаларны башка шәһәрләрдә дә җыялар. Түбән Камада штаб волонтерлары бүген зур сәүдә үзәкләренең берсендә эшләде. Үз-үзен тәкъдим итүчеләргә гыйнвар ахырына кадәр ил буенча 300 мең имза җыярга кирәк. Республикадан иң күбе 7 мең ярым җибәрә алалар. Владимир Владимирович безнең илебез өчен ул күп төрле милләтле халыклар иле өчен ул мөстәкыйльлек гаранты, тынычлык гаранты. Һәм инде илебезнең алга үсеш гаранты дип уйлыйм. Ул безнең лидер, ул башлаган эшләрен тәмамларга, уңышлы тәмамларга тиеш. Республиканың әйдәп баручы инженерларын, ел инженеры конкурсында җиңүчеләрне бүген премьер-министр Алексей Песошин котлады. Ул әйткәнчә, Татарстан илдә сәнәгать алга киткән төбәкләрнең берсе. 2019 елда Рөстәм Миннеханов тәкъдиме белән инженер һөнәренең дәрәҗәсен арттыру өчен махсус конкурс оештырыла. Анда яшьләр дә, зур тәҗрибәсе булган белгечләр дә катнашалар. Быел 68 предприятие һәм югары уку йортларыннан 339 кеше үзен сынап караган. Бүген татарның халыкчан җырчысы, үзенчәлекле тавыш иясе Искәндәр Биктагыровны соңгы юлга озаттылар. Ул 72 яшендә каты авырудан соң вафат булды. Мәрҗани мәчетенә аның белән хушлашырга якыннары, яраткан тамашачысы, якташлары, иҗатташ дуслары килгән иде. Һәрбер артистның шат күңелле, туры сүзле, гади кеше булуы хакында сөйли. Уллары күз яшьләрен тыя алмый. Искәндәр Биктагыров башкарган халык җырлары татар җыр сәнгатенең алтын фондында кала. Җырчы белән хушлашу мәрәсименнән Инзилә Хөсәенова репортажы.
һәр вакыт елмаеп торган олы йөрәкле һәм ихлас Искәндәр Биктаһиров гаиләсе, хезмәттәшләре, тамашачысы күңелендә шундый булып истә калган. Бүген яуган ябалак кар да аның саф күңелен чагылдыра кебек диләр. Танылган җырчының арабыздан китүе татар җәмәгатьчелеге өчен зур югалту. Аның үзенең иҗаты бар, үзенең стиле бар. Ул гомумән сәхнә законнарына, сәхнә кануннарына туры китерерлек үзенә имидж ясап, үзенә репертуар булдырып, үзе Искәндәр Биктаһиров итеп үстергән кеше. Андый кешеләр, алар мәшһүр, алар күренекле. Аларның җырлары безнең йөрәкләребездә мәңгелек сакланыр. Җыр өлкәсендә профессиональ белеме булмаса да, Казан химия технологияләр институтын тәмамлаган яшь егет тамашачы мәхәббәтен яулый ала. Милләттәшләребез яратып тыңлаган Әллүки, Зиләйлүк, Тәфтилә, Уйлану кебек татар халык җырлары аның башкаруында яңача яңгырый. Бөтен җирдә дә үзенең татарлыгын күкрәк киереп, үзебезнең татар халык моңнарын халыкка җиткерә барды. Аның җырлары халкыбызның күңелендә бик күп еллар сакланыр. Искәндәр Биктаһиров 1975 елдан Татарстанның җыр һәм бию ансамбле хоры артисты, тагын 6 елдан соң Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе эстрада бүлегенең солист-вокалисты була. Соңыннан 14 елга якын Казан шәһәр филармониясендә хезмәт куя. Республиканың төрле районнарында, Россиянең күп кенә төбәкләрендә һәм чит илләрдә гастрольләр белән йөри. Мин синең белән кичкенә вакыттан бирле гастрольләрдә йөрдем. 4 yaşımdan beri senin белән бергә булдым. Синең белән бергә үстем дип әйтергә була. Мин синең белән бик нык горурланам. Бөтен тырышлыгын, көчен иҗатка багышлаган шәхес буларак ул татар җыр сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертә. Салих Сәйдәшев, Рөстәм Яхин, Сара Садыкова кебек мәшһүр композиторлар белән берлектә эшли. Искәндәрнең тавышы бер дә картаймый да кабатланмас, әллә каян аерылып торган матур яңгыравыклы тавыш дип. Җиңа көнне менә шулай ничектер аның тавышын игътибар иткәнмен. Искәндәр Биктаһиров ярты гасырга якын гомерен сәхнәгә багышлый. Соңгы клибын быел июль аенда Мәйдан телеканалы белән берлектә төшерә. Искәндәр Биктаһировны Казанның Курган зиратында җирләделәр. Инзилә Хусейнова, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый хәбәрләр иде. Һава торышы турындагы мәгълүматны Айрат Шамс җиткерер, ә мин сезнең белән саубуллашам. Стоп, музыка. Уже в январе концерты Зульфии Чачаевой и Ислама Мальсуйдинова в городах Татарстана. Информация на сайте наконцерты.рф. Главное предложение года. В Эксид-центре РРТ премиальные внедорожники Эксид с выгодой до 1 миллиона 30 тысяч рублей. Зимние шины в подарок. Подробности в Эксид-центре РРТ 207 2080. На всю парфюмерию скидка 40%. Только 2 дня. 26 и 27 декабря. Во всех магазинах «Улыбка радуги». Холодильник нужен? Подпишись на газету «Республика Татарстан». Предъяви квитанцию, участвуй в розыгрыше, забирай призы. Двухкамерный холодильник, морозильная камера, сумка-термос за подписку на полугодие. Индекс подписки смотри здесь. Матурлыкның барлык төсләре һәр вакыт синең белән. Татар яулыклары, милли бизәлеш һәр вакыт синең белән. Казан шәһәре, Каюм Насыйри урамы, 11-нче йорт. Некогда сидеть на больничном? Проверьте здоровье ребенка в гемотест. Комплекс анализов «Неболейка». Общий анализ крови плюс антитела к коронавирусу. Всего за 290 рублей. Яңа ел алдыннан барысына да өлгерергә кирәк. Иләрне җыештырырга, азык-төлек сатып алырга, салатлар ясарга, кыш бабай булырга. Салатка җитеп бетмәгән майонезны яңадан кибеттән барып алырга. Салатны ясап бетерергә, 12гә кадәр йокыга китмәскә. Һәм әлбәттә, торак коммуналь хезмәтләр өчен түләргә. Татэнергос бу яңа елны якы итеп каршы алыгыз. Исәнмесез, сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда явым төшем арта.
хәзер тулырак. Татарстан Республикасының яшьләр эшләре буенча министрлыгы цифрлы психологик ярдәм хезмәтен тәкъдим итә. help-online-rt.ru порталына кіріп, онлайн режимда түләүсез югары квалификациялы психолог киңәшләре сезнең өчен. Сез ялгыз түгел, ярдәмгел янәшә. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Кукмара, Орша һәм Балташта болытлы, җепшек кар явачак. Көндез температура -3-4, төнлә -4-5 градус. Буа, Шүпрәле һәм Кама тамагында болытлы. Барлык районнарда да кар. Көндез дә, төнлә дә 3-4 градус салкын. Чистай, Аксубай, Мамадышта болытлы, явым-төшем фаразлана. Көндез 2-3 градус, төнлә 3-4 градус салкын. Яршаллы, Түбән Кама һәм Актанышта болытлы, явым-төшем көтелә. Көндез 3 градуска кадәр, төнлә 4 градуска кадәр салкын. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулыда да кар. Температура тәүлек дәвамында -3-4 градус. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә явым-төшем артачак. Зыяда болытлы, кар ява. Температура көндез 3, төнлә 4 градус салкын. Болгарда да явым-төшем фаразлана. Көндез -3, төнлә -4 градус. Алабугада көндез шулай ук 3 градус, төнлә 4 градус салкын. Монда да явым-төшем көтелә. Казанда болытлы була, җепшек кар явачак. Көндез температура 3 градус, төнлә 4 градус салкын. Атмосфера басымы нормадан түбәнрәк. Ул төркемеш баганасының 738 мм тәшкил итәчәк. Җил көньяк көнбатыштан уртача тизлектә. Дымлылык 86%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Безнең белән булыгыз.